М-12 Мәскәү-Казан автомагистрален төзү Татарстанны Европа көнбатыш Кытай маршрутының үзәк нуктасы итәчәк. Бу исә республика икътисады үсешенә яңа этәргеч бирәчәк. Югары икътисад мәктәбе профессоры Михаил Блинкин әнә шундый фикерне белдерде. М7 трассасын төзү үз вакытында алга китеш булды. Бу юл яңа мөмкинлекләрне ачты. Европа көнбатыш Кытай проекты буенча М12 трассасын төзү тагын да зурак перспектива ача. Татарстан әлеге мөһим 21 гасыр юлының үзәгендә булачак. Ул Европа илләрен Россия һәм Кытай белән таштыра. Кытайда елына 5-6 мең километр сыйфатлы юллар салына, ә рекорд 11 мең километр чамасы. Кытайда 90 елдан бирле тиз ирешле юллар төзиләр. Бу елның 1 гыйнварына 150 мең чакрым юллары бар. Бу Америкага караганда 1,5 тапкырга күбрәк. Европа көнбатыш Кытай трассасы өчен дә Кытайда барысы да төзелгән. Казакстанда да төзелеш яхшы бара. Хәзер Россия өчен төп бурыч үз территориясендә әлегә җитмәгән юл инфраструктурасын тиз төзү, күперләр салуда кирәк. Шул исәптән Идел ашада. М7 федераль трассасындагы Татарстандагы бердән-бер күпер 30 ел элек төзелгән иде. Хәзер транспорт агымы 2 тапкыр арткан. Шуңа күрә Татарстан кебек инновацион динамик үсештәге республикага икенче күпер кирәк. Татарстанга бөтен өлкәләр сәнәгать һәм сәүдәдән алып, мәдәнияттә кадәр һәм халыкны эш белән тәэмин итүне үстерү өчен яңа трасса зур мөмкинлекләр ача. Барыннан да элек Казан архитектура төзелеш университетын тәмамлаучыларга, который будет строить в качестве күп инженер-техник хезмәткәрләр кирәк булачак. Күпер салынгач, алар юлны эксплуатацияләү, аны карап тоту вазифаларын да башкарачак. М12 трассасын төзү башлауны сузарга кирәкми. Галимнәр бу трассаны нәтиҗәле һәм нык итү юнәлешендә актив эшли. Чөнки ул стратегик яктан бик отышлы булачак. Югары категорияле яңа тизлекле трасса төзү зонасында Россиянең 60 миллион кешесе яши. Проектны әзерләүчеләр дә шикләнми. Ил халкы тиздән әлеге транспорт артериясенең бөтен өстенлекләрен аңлаячак. Европа көнбатыш Кытай коридоры юлы транспорт тавышын киметү һәм экологияны саклауның заманча ысулларына нигезләнә. Харис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Владимир Ярков, Ринат Сакибгараев, Татарстан яңалыклары.